Күңелеңне кайчак сагыш басса, оныткандыр мине дисең. Жаннарыңа тыныч булсын дисәң, кабатла син минем исемне. Сагышларга чара таба алмасаң, җилләр булып үзем изимме? Җилләр миңа дәва түгел дисәң, кабатла тик минем исемне. Караңгылык басса тормышыңны, нурлар булып үзем бизимме? Ярдәм итмәс инде дисәң әгәр, кабатла тик минем исемне. Авыр чакта мине искә ал син, онытмаган булсаң төсемне. Сагынуларым бераз үтсен дисәң, кабатла син минем исемне. Әгәр инде берни ярдәм итми, бик күрәсең килсә үземне, газапларым өчен гафу ит тә, кабатла тик минем исемне. Гөлүсә Шахбан.